başında Moğolu Yigit Ramayını sızdı. Көпләрегезнең күңелендә сорау туганdır. Кем булды бу? Нинди матур тавыш иясе? Исемен дә әйтмәделәр дип әле мине тәнкыйтьләп алгансыздар. Менә ниһаять аның исемен ачыр вакыт җитте дуслар. Ульян егете. Рәшид Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале лауреаты. Фестивальнең ачышы Рәдис Гаппазов. Алкышлар. Алкышлар яшьләргә канатлар куя. 동안이야 그대